Бейеклектен суга сикерү кешеләр өчен ят күренеш түгел. Элек-электән алар кораблардан, биек кыялардан суга сикереп төшкән. 16 гасырда Швейцариядә моны тәүге тапкыр спорт төре буларак күзаллый башлыйлар. Бүген суга сикерү олимпия спорты төре. Спортчылар суга төрле бейеклектән сикерә. Иң биек мәйданчык 10 метр югарылыкта урнашкан. Бассейнга да катгый таләпләр куела. Аның тирәнлеге ким дигәндә 4,5 метр булырга тиеш. Киңлеге 21 метр, озынлыгы 22 метрга кадәр җитә. Трамплинның ислеге исә махсус агачтан эшләнә. Спортчыны бәяләгәндә, аның һавада акробатик элементлар ясавына һәм суга керү моментына игътибар бирелә. Спортчылар парлап та, аерым-аерымда сикерә ала. Бу спорт төрендә уңышка ирешү өчен нишләргә кирәк? Качества, конечно, физические нужны. Физик күнекмәләре белән бер рәттән психологик әзерлек тә мөһим. Сикерү 2 секундтан да артмый. Шул кыска гына вакыт эчендә спортчы барысын да күрсәтә белергә тиеш. Суга сикерү җыйнаклык таләп итә торган спорт төре. Биредә табигый сәләт тә, даими шөгыльләнү дә кирәк. Чемпион булуның сере сәләт белән хезмәт сөючәнлекнең кушылуында дип саныйм мин.